Шын күңелемнән инде күп еллар яшьләр белән эшләгәнгә күрә, бик нык сөенеп һәм үзебезнең телебезне саклап, татар яшьләребезгә дә әйтеп китәсе килә. Үзебезнең телебезне сакларга тырышып, һәм инде милли чараларны үзебезнең искә алып, мәктәпләр белән бергә эшләргә тырышырга кирәк. Һәм мәдәниятләр белән авыл җирләрендә булса, авыл җирләрендә ул үтеп бара. Һәм шулай итеп шәһәрләрдә дә бергә, бер-беребезгә кунакка йөреп, аралашып, үзебезнең татарлыгыбызны сакларга тырышырга кирәк дип ышанып калам. Чөнки бүгенге көндә үзебезнең телебез югала. Без бу тел югалуда бик кайгырып, яшьләр уйламасак, беркем аны уйламый. Чөнки безнең зур абыйларыбыз күп көч салдылар безнең телебезне саклар өчен. Һәм без аларның дәвамчысы булып, бездән соң да яшьләргә җиткереп, телне сакларга һәм телдән башка да дингә якынайырга кирәктер дип уйлыйм. Чөнки татар телебездә динебез белән бер булган элек-электән һәм хәзерге вакытта да ул булырга тиеш. Шулай итеп без инде аралашып, чаралар үткәреп, Мәскәү булсынмы, Казан булсынмы, Төмән булсынмы, башка шәһәр булсынмы, башка өлкәләр булсынмы, без алар белән мероприятиеләрне, чараларны үткәреп, элемтәдә булырга тиеш. Алла буйырса шулай булсын дип ышанып калам. Һәм алдагы көннәрдә дә бергә күрешеп эшләргә язсын. Тел мәсьәләсенә күбрәк тукталганда, инде безнең мәктәпләрдә кызганычка каршы сәгатьләр киметү бик көчле бара. Чөнки менә безнең Төмән өлкәсендә 2021 елда 3 сәгать булса, бу менә 1 сентябрьдән 2 сәгатькә кала дип ишеткән идем. Ул күбесенчә шулай ук безнең татар оешмаларыннан да тора торгандыр. Чөнки без бит оешмалар обращениялар белән чыгырга кирәк, телне сакларга. Без бик нык кайгырабыз дип җиткергә һәм инде әти-әниләр белән бик көчле эшләргә кирәк. Чөнки әти-әниләр бүгенге көндә теге гариза язалар. Безгә татар тел кирәк түгел безнең балаларыбызга. Чөнки нагрузка дип әйтәләр. Чөнки алар безнең татар телебез белән бер кая бармыйлар дип бик яңлыша безнең дөресенә киткәндә әти-әниләребез. Чөнки татар телебезне белгән белән дә ул безгә зыян түгел. Ул безгә булышлыгы күбрәк. Төрки якларына, төрки халыкның яши торган җирләренә барсак та, Үзбекстан булсынмы, Казакстан булсынмы, һәм Төркия булсынмы, һәм башка илләр булсынмы, без үз телебездә, татар телебездә сөйләшкәндә без аларны аңлыйбыз. Чөнки мин менә үзем Горный Алтай ягына экскурсиялар оештыра торып, Горный Алтайцларны мин үз татар телемдә аңлыйм. Алар мине аңлыйлар, мин аларны аңлыйм. Алар безнең ничектер Себер теле белән, Казан теле белән чагылыштырып сүзләре бар. Исәнләшкәндә алар яхшымысыз дип әйтәләр. Чөнки бездә Себер татарларында яхшымысыз дип дәшәләр. Шуңа күрә күп кенә безнең сөйләшем сүзләребез бик якын, һәм без алар белән бик ошашлы. Аннан тыш Казакстанга шулай куештырам. Казакстанда бит казаклар белән сөйләшәбез, без аңлыйбыз. Ничек монда әйтәсең, безнең телебез зыян уку стандартында дип. Ул зыян түгел, ул үзенең байлыгын гына күрсәтә. Ул безнең байлыгыбыз, телебез булганда без горурланып әйтә алабыз. Мин менә яшьләр белән йөргәндә, миңа яшьләрем әйтә торганы, автобуста барганда, Фәрит абый, әйдәгез рус телендә сөйләшик, безнең бит автобус эчендә күбесенчә руслар безне яңлыш аңларлар дип. Аңа караганда бит үзбәкләр, таҗиклар үз телләрендә менә дип сөйләшәләр. Бер дә уялмыйча, менә без үзебезнең телебездән уялырга тиеш түгел. Безгә горурланырга кирәк һәм шул горурлыкны балалардан ук уятып, горурланып үз телебездә сөйләшергә кирәк. Менә шунысы җитеп һәм шул телебездә үзебезнең телебездә әни, әти биргән, әни сөте белән кергән телебез сакланып калса, без бик бәхетле булырбыз.
Happy